1922 елның көзендә мин Казанга киттем. Башта Татарстан газетасы редакциясында эшләдем. 1923 елдан Казан педагогия институтының рабфагында укый башладым. Чокмагыш район мәдәният йортында оештырылган әдәби-музыкаль кичәдә Муса Җәлил тормышыннан күренешләр тәкъдим ителде. Каһарман ролен башкаручы Денис Мансуров үзе дә иҗат итә. Яшь буын шагыйрьләре вәкиле буларак Муса Җәлил шигырьләренең һәрвакыт актуаль булуын ассызыклый ул. Халык арасында танылу яулар өчен ул ниндидер зур авыр кичерешләр, кайгы, хисләр, югалтулар үткәрергә тиеш кеше. Безнең Муса Җәлилебез инде шушылай пленда, Моабит төрмәсендә булып, сугышта катнашып, шуңа зур шагыйрь булып киткән булса, Хәсән Туфановыз сөргеннәрдә йөреп, үзен бөек шагыйрь буларак танытты. Алар шушы шигырьләр аша, алар халык күңелендә ниләр булганын, халык үзе әйтә алмаган сүзләрне шагыйрь теле аша халыкка тарала. Ояныш язмышлы милләттәшебез турында яшь буынга җиткерү максатыннан чарада катнашыр өчен балалар да җәлеп ителгән. Мин бүген беренче тапкыр шигырь язам. Муса Җәлилнең "Куян" дигән шигырен сөйлим. Муса Җәлилнең кем икәнен белә, әмма ләкин бөтен тормыш юлын белми инде. Ул хәтлесен сөйләп бетермәдем әле мәктәптә, өйрәнү бетерләр дип уйлыйм. Әйткәндәй, Муса Җәлил белән иңгәйин атлаучылар арасында Чокмагыш районында туып үскән Хөсәен Мөхәммәтов та була. Чокмагыш районының Сыйрышбаш авылында туып, Кәшек авылында үскән якташыбыз Хөсәен Мөхәммәтов ул Муса Җәлилнең якын дусларының берсе була. Ул Плесензия төрмәсендә герой шагыйрьнең иң якын дусларының берсе була һәм алар шушы зур сынауларны бергә кичерәләр. Кичә барышында оештыручылар Муса Җәлилнең тормышы белән бер рәттән иҗатын, аның уңышларын, шул ук вакытта гомеренең иң авыр чакларын тамашачы күңеленә җиткерергә тырышты. Чокмагыш районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.